Мен қалса азатлық бүгін де өзінің актуальлығын жоғалтмады. Бүгін де өз қибаласына, өз yönelişine doğru болып қалды. Һәм азатлық бүгін де керек. Мен шулай дип әйтер идем. Рәхмәт шушы еллар өчен, рәхмәт шушында эшләгән бик күп журналистлар, кыю шушы азатлыкка үз вакытларын, үз бәлки яшьлекләрен, үз тормышларын багышлаган үзебезнең милләттәшләребезгә мөмкинчелектән файдаланып, әлбәттә, ел юбилей елы икән әйтеп, чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Һәрвакыт шушы юлда булып, шушы юлга тугры булып, киләчәктә дә халкыбызга хезмәт итәргә. Минем теләгем шул. Бәйрәм белән, юбилейгыз белән сезне.